Васильевич Ахметов, председатель колхоза «Родина» Алексеевского муниципального района Республики Татарстан. Лидирующие предприятия района имеют более 4000 гектар пашни. В августе 2022 года ввели в эксплуатацию молочно-товарный комплекс на 1340 голов КРС. Награждаем Рамиля Фирусовича Валиева, директора общества с ограниченной ответственностью агрофирма Ахтаныш-Ахтанышский муниципальный район Республики Татарстан. Хозяйство имеет 3153 голов крупнорогатого скота, имеет 7290 гектар сельскохозяйственных угодий. В 2022 году построена роботизированная ферма на 140 голов. Приглашается на сцену Талгат Каталкакович Мустафин, председатель сельскохозяйственного производственного кооператива «Минвер», Одесский муниципальный район Татарстана. Хозяйство имеет 3605 голов крупнорогатого скота. В 2022 году был построен телятник на 950 голов. Произведена реконструкция существующего коровника и обновлен парк сельскохозяйственной фермы. Бұрынғыдан қалған ривайет бар улым. Күн як белән төн як, күн батыш белән күн чыгыш тоташкан җирдә, ике олы елга кушылып, бер бөтенгә әйләнгән урында изге җир бар икән. Аның туфрагы тоташ алтын комнарыннан торыр диләр. Шул җиргә барып җитеп, шул алтын комнарын актарып чыгара алган халык кояш сүнгәнче байлыкта, бәхеттә яшәр имеш. Ул җирне бик күпләр эзләп караганнар, ләкин таба алмаганнар. Без беренчеләр ахры, улым. Бөек җитәкчебез Кобрат хан мәңгелеккә күзен йомгач, ул төзеп калдырган дәүләттә ызгыш-талаш башланды. Илебезне бер туктаусыз дошман талаптырды. Тынычлык китте. Бу хәлләргә түзә алмыйча бердәм халкыбыз бик күп төркемнәргә бүленеп, дөньяның төрле якларына таралышты. Безнең төркем
Идел елгасы буйлап үскә күтәрелергә булдык. Бөтен байлыгыбызны арбаларга тутырып, суясы малларны суеп, суймаганын арканлап, билгесезлеккә таба йөрдек. Юлыбыз буе урманнар, төпсез сазлыклар аша ятты. Җил яңгырлар, кар бураннар тәнебезне тырмалады, җаныбызны өшетте. Төркемебезнең бер өлеше авырлыкларга чыдамыйча ярты юлдан бурылып китте. Калганнарның да күңелен карт килерде. Күпләр ышанганча, бу якларда сукыр хыял гына адаштырып йөртәбез. Юл газабы, күл газабына әверелеп, без һичшиксез кырылып бетәргә, халык буларак җир йөзеннән юкка чыгарга тиешбез. Әмма бер кеше бу фикер белән берничә дә килешмәде. Ул кеше халкыбызны шушы күчешкә күтәргән ак ана. Халкыбыз өчен ак ана рухи башлыгыбыз булса, минем өчен кадерле Дәвани дә иде. Күрәсең, Дәванисенең итәгенә ябышып торган нәни генә малай, ул мин. Аның ялгыз ышанычы безнең күмәк ышанычсызлыктан көчлерәк булган. Biz килеп җиттек. Biz дөрес урында. Килеп җиттек. Нәрсә сөйлисең син, ап ана? Үзең кара, монда ташлар, тамырланып беткән туфрак, яшьлегем белән сиңа алданып, халкымны өметсез урынга китердем, ап ана. Монда ачлык, ялангачлык, мактаҗлык кына көтә безне. Буш җир бу. Biz дөрес урында. Карагыз, җир ананың уянып килүе. Ул инде өлгереп җитешкән. Biz тырыш һәм бердәм булырга тиеш. Шул вакыт теләгәнебезгә ирешербез. Безгә карап сокланырлар. Бездән көнләшерләр. Бай булырбыз, рәхәт яшәрбез. Әйт, син бу җирләрнең беренче хуҗасы булырга әзерме? Үз халкың риваятләрдәге изге җиргә китерүче булырга әзерме син? Әзер булсаң, боерак бир. Чын әйтәсеңме, ап ана? Риваятләрдә сөйләнгән җир шушы җирмисың? Аруым, халкым, без монда урнашабыз. Имән, бездә әлегә кадәр нәсел алашы булып санала. Аның көчле, тирән тамырлары борынгы бабаларыбызны, ботаклары һәм яфраклары яшь буынны чагылдыра. Ул гаилә сакчысы, яшәү чыганагы, ныклык билгесе, агана. Ул бәлки шуңа күрә дә имән янында тукталырга кушкандыр. Арабызда мөселманнар очраса да, без ул вакытта илебез белән тулаем исламда түгел идек. Кояшка, күккә табынды. Яман ияләрдән сакланып, изге ияләргә сыйынды. Матур сүзләр әйтеп, агачка табылган һәр тасманың җилдә селкенгән саен, Тәңрегә изге теләкләребезне ирештереп торасына ышандым. Без яңа урында урнашып беткәнче күпме вакыт узды икән? Бер атна, бәлки 10 көн булгандыр. Беренче эш итеп, яңа урыныбызны яман ияләрдән чистартырга кирәк. Син каршы булмасаң, мин йоланы башларым. Тәңрегә һәм сиңа тапшырдык, ап ана. Халкым, яңа җирләрне яман ияләрдән арындырыйк. Изге ияләргә урын бушатсыннар. Сабан йоласын башлыйбыз. Төрле
Астылар иде имеш. Астагфирулла. Шынлыкта алар барысы да безнең кешеләргә билгеле. Кем киемен алыштырып кигән, кем йөзенә кырын сөрткән, кем авызын шаушайткан. Халыкның икенче өлеше аларны дүнке, кыргы тавышлары белән куркыта, аларның читкә куарга тотынды. Үзенә күрә бер тамаша, уен иде бу. Карышкыларны, ягъни яман ияләрне алан буйлап куарга кереште. Бүгенге ат бәйгесенең нигезендә дә шушы юлга ята. Асыллар, ат чабышлары, изге ияләрнең яман ияләрне куып. Без гомумән атлы халык. Ират дигән сүз үзе дә ир һәм ат сүзләреннән ясалган. Карашкыларны куудан айырмалы буларак уен түгел иде. Сөңге һәм кылыч белән коралланган гаяр егетләр күзгә күренмәс яман ияләрне чын-чынлап туракларга кадарга кереште. Алар белән бергә чыккан укчылар яман ияләрне яндырып, көлләрен күккә очырды. Шуннан соң изге имәннең әйләнә тирәсе тулысынча чистарынып калды.
ияләренең исе дә калмады. Хәзер алар безгә һич нинди зыян китерә алмас. Җирне ашканчы инелеп ташлардан арындырыйк. Күкрәгенә басып тормасыннар. Сабан йылысы елда уздырыла башлар дигән уй ул вакытта безнең башка да килеп карамады. Әллә ничек, үзеннән-үзе гадәткә кереп китте. Таш күтәрүдә бәйрәмнең үзенчәлекле бер ярышына әйләнде. Беренче буразнаны ул йыртыр. Алып буга исемле батырга тиңләр юк иде. Мин аның бер генә көрәштә дә җиңелгәнен хәтерләмим. Биленә кушак ураган иде ул. Безнең күз аллабызда билгә уралган кушак кешене чиксез галәмгә тоташтырып торган кендек бавын аңлата иде. Беренче буразнаны салу Сабан йыласының иң әһәмиятле, иң җаваплы эше иде. Төрле авырулардан, кайгылышулардан котыла дип санала иде. Эшкерелгән уклар әлбәттә иртәнге кояш нурларын белдерә иде. Сөенче, кояшны күрә, яңа көн туа, кояш, кояш. Сабан нурларында кыйынган орлыклар мул уңыш бирсен. Туйыбыз катлы булсын. Güzel kızlar şanı boyunca yaz kelibir, яңа тормыш башлануын белдерә иде. Максат кына, аңа җитү өчен бердәмлек, ихтияр гына, намуслы, фидакар хезмәт кенә. Без монда Идел белән Шулман чатында йортыбызны кордык. Монда, әлхәмдүлилләһ шөкер, рубыз белән исламга килдек. Хәнәфи мәзһәбе безне иске шаһларыбыздан, гадәтләребездән, бәйрәм юлларыбыздан тыймады. Без бүген дә төрле артылганнар, сабан туйлары, сөмбеләр уздырабыз. Ниһаять, без монда Идел белән Шулман чатында Аллаһ тәбәрәкә ва тәгалә исеммәсен, бөтен нәсел рубызга җитәрлек байлыклар тапты. Елларның аргы ягындагы яшь буын, яңа буын, ырыклар, торыннар, тиңегез, акыл белән тотыгыз, арттырыгыз, матур яшәгез. Без ул байлыктан һәр кайсыгызга да мул итеп өлеш калдырабыз.
празднуют во всех уголках России, от Крыма до Камчатки. В этом году при поддержке правительства Республики Татарстан организовано более 390 сабантуев. Наш сабантуй любим всеми и всюду и уже приобрел международный масштаб. Он празднуется во многих уголках мира, где проживают татары. В этом году он пройдет в 36 странах ближнего и дальнего зарубежья. Праздник настолько яркий, что сегодня сабантуем принято называть любое громкое и веселое торжество. Этот праздник во многом стал символом братской любви между народами, которые проживают в нашей республике. Шагает по планете Сабантуй, праздник дружбы, мира и труда. Ваши аплодисменты! Сабантуй milli bayram. Сабантуй халкыбызны берләштерә. Сабантуй һәрбер татарның күңелендә аерым урын алып тора. Сабантуй безнең бәйрәм. Бәйрәм белән! Бәйрәм белән, кадерле дуслар! Данлы Сабантуйның мөхтәрәм кунаклары бүген күп. Дорогие казанцы и уважаемые гости, приветствуем почетных гостей нашего праздника. Раис Республики Татарстан Рустам Нургалиевич Минниханов. Татарстан Республикасы рәисе Рустам Нургали улы Минниханов. Председатель правительства Республики Саха-Якутия Андрей Владимирович Тарасенко. Саха-Якутия Республикасы хөкүмәте рәисе Андрей Владимирович Тарасенко. Мэр города Казани Ильсур Раисович Медшин. Казан шәһәре мэры Ильсур Рәис улы Медшин. Кунакларыбызны кайнар сәламлыйбыз. Сабантуй занимает особое место в нашей многовековой истории. Это визитная карточка Татарстана, жемчужина культурного и духовного наследия татар, отражение души народа, который живет в наших национальных мелодиях, танцах, спортивных состязаниях. Көрішлер өткәч, дуслар, туганнар белән җыелу, күңел ачу, милли уеннар катнашу, матур гадәт. Вчера в нашем городе прошли скачки, а сегодня в Казани открыты сразу 3 праздничные площадки Сабантуя. Спасибо, что этот праздник разделяете с нами, дорогие гости. Быть частью этого масштабного народного гуляния – это возможность познакомиться поближе с богатой историей и просто душевно провести время. Барыбызга да исәнлек, саулык, имин тормыш телим. Дөньябыз тыныч, тормышыбыз мул булсын. Киләчәктә дә Казаныбыз, татарыбыз сабантуйлар гөрләсен. Бәйрәм белән, кадерле дуслар, с праздником, дорогие гости! Слово председателю правительства Республики Саха-Якутия Андрею Владимировичу Тарасенко. От имени главы Республики Саха-Якутия и правительства, и от себя лично, сердечно поздравляю вас с национальным праздником Сабантуй. Якутию и Татарстан связывают прочные дружеские и партнерские отношения в социально-экономической, научно-технической и гуманитарной сферах. Для наших республик приоритетом является сохранение самобытной, многовековой культуры, уникальных обычаев, истории, традиций. Праздник Сабантуй и наш якутский язык символизирует дружбу, сплоченность и единство всех народов. В этом году впервые в Казани проводится наш язык. Якутяне, живущие в Татарстане, отметят наступление якутского Нового года, долгожданного лета по всем канонам народа Саха. Духовное сближение и обмен опытом между культурами нашими народов способствует консолидации общества, межнациональному согласию и сохранению этнокультурного многообразия нашей большой страны. Дорогие друзья, в этот замечательный день желаю вам всем крепкого, как наш якутский алмаз, здоровья, благополучия, благотворного труда, новых побед.
Пусть светлый праздник поддушит всех, наполнит позитивной энергией и укрепит веру в будущее. С праздником, друзья! Благодарю вас, Андрей Владимирович. Слово раису Республики Татарстан Рустаму Нургалевичу Минниханову. Рахмет, Рустам Нургалевич. Hayırlı günler aranızda da. Hürmetli kazananlar, beyramımız, konakları, dostlar. Şen köngülden sizni in bizning yaratgan bayramimiz Sabantoy bayrami bilan qutlayman. Hammangizga da esenlik, sog'lik, tinchlik. Respublikamiz, elimiz gullab tursin, alga borsin. Birga bo'laylik, kuchli bo'laylik. Ура! Добрый день, уважаемые казанцы, гости нашего праздника. Сабантуй — это традиционный наш самый любимый праздник. И я искренне хочу поблагодарить наших якутских братьев. В прошлом году мы были на празднике Кисых. Это очень красивый якутский праздник. И, конечно же, мы поняли, что наш Сабантуй, он красивый, но у нас не хватает вот этой истории, культуры. Вот сегодня, Исураевич, слова главной благодарности вам, Министерству культуры и всем коллективам, которые, районы муниципальные, которые вот сегодня приехали и организовали эти подворья. И, конечно, давайте аплодисментами поблагодарим всех организаторов этого прекрасного праздника. Но идея, мы увидели в Якутии, как этот праздник. И я заверяю, что мы и дальше будем доходить до нашей истории и показывать все наши традиции и достояния. Я также обращаю к казанцам. Казань — наша столица. Сегодня наша республика стабильный один из ведущих регионов нашей страны. И доля в этом нашей столицы огромная. Огромные слова благодарности, Ильсур Раич, вам, вашей команде и всем жителям Казани за тот вклад, который вы делаете в процветание нашей республики. Бигзур рахмат сизге. Ну и не могу не сказать, что наша страна проходит достаточно сложный период в нашей истории. И нет никакого сомнения, что мы со всеми сложностями, со всеми нашими оппонентами, врагами разберемся. И, конечно же, сегодня мы все консолидировались вокруг нашего национального лидера Владимира Владимировича Путина. И республика, все, что необходимо для того, чтобы наша страна стала сильнее, она приложит все усилия. Дорогие друзья, аплодисментами поблагодарим руководство страны, нашего национального лидера. И, конечно же, хочу еще раз пожелать, чтобы у нас была такая возможность встретиться, поговорить, покушать нашу вкусную еду, пообщаться, поучаствовать в разных конкурсах. И самое главное, берегите себя, будьте здоровы. И сансауларас хамнагызга рахмат. Tilaklarimiz uchun sizga Bigzur rahmat, hurmatli Rustam Nurgaliyevich. Bayram bilan sizni. Благодарю вас, уважаемый Рустам Нургалевич. Еще раз с праздником!